кыңгырау тантанасын искә төшерәсезме? Соңгы кыңгырау тантанасы ул гомерлек кейскә кала торган тантана, чөнки кеше менә шул 17-18 яшьлек егетләр, кызларның мәктәп бинасында үзе укыткан укытучылар белән бергә соңгы кыңгырауда басып торып, аларның сиңа теләк теләүләре, әти-әниләренең борчылулары, тойгы хисләре, аларның барысы да сиңа ниндидер бер көч бирә. Аннан соң бер горурлык сизәсең, мин инде зур булдым, үстем, 11-гә җиттем, мәктәпне бетердем дип. Безнең вакытта 10-нчы сыйныфлар иде. Һәм әлбәттә тормыш алдында, тормышта зур бурычлар куела. Шуңа күрә синең алда зур бурычлар тора, син аны үтәргә тиеш, тырышырга тиеш, имтиханнар бирергә тиеш. Булар барысы да һәр кешенең күңеле аша, аның йөрәге аша үтә торган иң матур хисләр. Шуңа күрә бүгенге бәйрәм ул безнең әти-әниләр өчен дә, укытучылар өчен дә, балалар өчен дә иң зур бәйрәмнәрнең берсе. Соңгы кыңгырау. Күрәсезме? Соңгы кыңгырау тавышы ул гомер буе синең колагыңда яңгырый. Чөнки ул синең 10 ел үткәргән гомереңнең беренче этабының йомгаклануы һәм икенче этапка күчүчере булып тора. Менә минем инде мәктәпне бетергәнгә быел 40 ел. Без үзебез яшь вакытта 40 елдан соң әгәр дә мәктәп бетергән кешеләр очрашалар икән, безнең өчен алар инде ниндидер шундый бик зур карт кешеләр шикелле күренәдер. Әлбәттә бездә шулай күренәбез яшьләргә. Ләкин йөрәк команда картаймый, ниндидер барыбер яшәеш тиясың, алга таба барырга омтыласың. Шуңа күрә гомумән мәктәп белән горурланырга кирәк. Мәктәп ул безнең тормышта иң зур төп рольләрне уйнаган бер мәхәббәт, яктылык, тәрбия һәм билем учагы. Һәм без аның белән горурланабыз.